Бақый Идрис улы Урманчы 1897 елның 10 февралендә Казан губернасы Тәтеш өязенең Күлширкене авылында авыл мулласының күп балалы гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе Идрис агай гаиләсендә 6 кыз һәм 2 малай тәрбияләнеп үсә. 10 яшеннән Бақый Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсендә укый. Ләкин малайда кичкенәдән көчле кызыксыну уяткан сынлы сәнгать дәресләре мәдрәсәдә укытылмый. 1913 елда мәдрәсәдә укыганда Бақый шәкерт Казан сәнгать мәктәбенә керергә омтылыш ясый. Ләкин уңышсызлыкка дучар була. Илаһи канун буенча имтиханны тапшыра алмый. 17 яшендә матди хәле катлаулы булу сәбәпле Бақый мәдрәсәдә укуын туктата һәм акча эшләргә китә. 19 яшендә Россия армиясендә, аннары Казакстанда хезмәт итә. Казакстанда Австрияле әсирләрдән рәсем һәм сынлы сәнгать буенча тәүге дәресләр ала. Шулай да 1919 елда Бақый Урманчы Казан ирекле сәнгать остаханәләренә укырга керә. Шул ук вакытта ул Республика запас армиясының һәм үзәк мөселман коллегиясының сәяси бүлегендә эшли. 20-26 елларда Бақый Мәскәү югары сәнгать техник остаханәләренең бер юлы 2 бүлегендә сынлы сәнгать һәм скульптура бүлекләрендә укый. 20 елларда Урманчы Казанда татар мәдәнияте йортында сәнгать секциясын җитәкли. Гарәп имләсе нигезендәге шрифтны камилләштерү буенча комиссия эшендә катнаша. Әлеге чорда ул станоклы сынлы сәнгать һәм китап иллюстрациясы өлкәсендә эшли. Аның сепаратор янында Бикбулатов портреты, көймә кишү янында татар хатын-кызы, җилкәнле көймәләрдә йөрү, сары күлмәкле кыз картиналары Совет һәм татар сынлы сәнгать алтын фондына керә. 23 елда Казанда аның тарафыннан бизәлгән беренче китап Габдулла Тукайның Шүрәлесе дөнья күрә. Шул елларда ул көрәш кулланып Татарстанның тәүге гербы эскизын иҗат итә. 29 елда Урманчы кулга алына. 1 елдан соң милли низаг кузгаткан өчен 5 елга лагерьләрдә тотылуга хөкем ителә. Милли низаг кузгату буларак Сталинга юлланган татар телен латин имләсенә күчерү ярамау баян ителгән хат бәяләнә. Ул чакта әлеге документ 82 татар зыяласы тарафыннан имзалана. Жаза срогын Урманчы Соловки утрауларында уза. Шул чорда рәссам сыйфатында Соловкида чыгып килгән Перековка газетасы белән хезмәттәшлек итә. Иреккә чыгарылганнан соң ул 1937 елда Мәскәү рәссамнар берлегенә әгъза буларак кабул ителә. Алдагы 20 ел дәвамында Урманчы Алма-Ата, Сәмәрканд һәм Ташкент шәһәрләрендә яши. Казакстанда булган чорда ул Казак Республикасының атаклы эшлеклеләренең рәсем һәм скульптура портретлары галереясын тудыра. Үзбәкстанда аның тарафыннан Йөзем җыю, Бану, Карт Мираб портреты, сюжетлы картиналары, портретлары, пейзажлары иҗат ителә. 1958 елда Татарстан хөкүмәте чакыруы буенча Урманчы Казанга кайта. Аның иҗаты нәтиҗәсендә республикасының сынлы сәнгате яңа профессионал биеклеккә күтәрелә. Ул әйдәп баручы скульптор, 100дән артык скульптура әсәрләре авторы була. Аның тарафыннан Казандагы Муса Җәлил, Түбән Камадагы Габдулла Тукай, Мамадыштагы Шәйхи Маннур монументаль һәйкәлләре тудырыла. Урманчының хаттатлык өлкәсендәге осталыгы кәгазьдә башкарылган шәмаилләрдә чагылыш таба. Ул театраль декорацияләр, татар сәхнә костюмнары да авторы. Бер үк вакытта Урманчы Казан университетында гарәп хаттатчылыгын укыта. Шулай ук ул шигырьләр, хатирәләр, әдәби тәнкыйть хезмәтләре авторы. Урманчының 11 тел белүе дә таң калдыра. Бақый Урманчы 1990 елның 6 августында Казанда вафат була. Профессиональ татар сынлы сәнгатен нигезләүчеләренең берсе буларак, ул Татарстан һәм татар тарихында якты эз калдыра. Аның исемен Казанда, Буада, Яшел Үзәндә, Ярчаллыда, Түбән Камада урамнар йөртә.
Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы тарафыннан сынлы сәнгать өлкәсендә урманчы исемендәге бүләк булдырылды. Бакый Урманчы үзенең бөтен гомерен татар халкының мәдәни мирасын саклауга багышлады.